Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада Җинаят кылган өчен җәза котылгысыз. Шәһәр судында военкомат бинасын яндырырга тырышу турындагы эшне карау тәмамланды. Ут төртүчене хәзер нәрсә көтә? Профилактика иң яхшы чара. Сугба этләрне тоту буенча белгечләр командасы Новотроицкига шәхси йортка стерильләштерү өчен чыкты. Пенсионер хатын контрольсез үрчи торган 20гә якын йорт хайваны асрый. Халык иминлеге беренче планда. Әлмәт светофорларында өстәмә 200 яңа секция барлыкка киләчәк. Бу элемент җәяүле һәм җимелдәп торган ук рәвешендә. Мондый үзгәрешләр 52 шәһәр чатында пәйда була. Өй шартларында операция. Сугба этләрне тоту буенча белгечләр командасы Новотроицкига шәхси йортка стерильләштерү өчен чыкты. Пенсионер хатын контрольсез үрчи торган 20гә якын йорт хайваны асрый. Проблеманы хәл итү өчен хатын-кыз волонтерлардан һәм ветеринария табибларыннан ярдәм сорый. Ангел Бережет хәйрия фонды җитәкчесе җавап бирә. Сколько нуждалась в помощи. И вот он, ангел мой, пришел. Ханым хайваннарны аулау буенча белгеч Эльвира Кутуеваны фәрештә дип йөртә. Берничә ел элек пенсионер Новотроицкидагы этләрнең берсен ашата башлый, ә соңрак эт гаиләсе ишәя бара. Когда мы приехали, там было около 20, наверное, собак. Без килгәндә анда 20гә якын эт бар иде. Без аңа йокларга ирек бирмәгән 4 кечкенә күчекне алып киттек. Хайваннарны приютка күчерү проблеманы вакытлыча хәл итәр иде. Шуңа күрә махсус команда ветеринарны күчмә стерильләштерү үткәрү өчен чакырган. Операцияны 7 эткә ясадылар. Она мне скинула собачек. Ул миңа этләрнең күпме икәнен төшереп җибәрде. Без моны ветеринар белән анализладык һәм анда бару турында килештек. Без операцияны урында ясарга кирәк дигән карарга килдек. Минем ветеринарның тәҗрибәсе бик зур һәм ул шартлар стериль булса, кырда да операция ясый ала. Эльвира Кутуева бөтен Татарстан буенча этләр тоту белән шөгыльләнә. Елның теләсә кайсы вакытында кагыйдә буларак иртүк ул кирәкле адресларга чыга. Аның командасы Әлмәттә атна сайын була диярлек. Белгеч фикеренчә, проблеманың иң яхшы шешелеше профилактика. 19-20 год я занимаюсь отловом и Мин моның белән 19-20 елдан алып шөгыльләнәм. Мин инде үзем өчен бушлай стерильләштерү үткәрү уңайлырак һәм отышлырак икәнен аңладым. Бер этне үз хисабыңа стерильләштерү яхшырак, аннары 10-40 күчекне тотканчы. Пенсионер ханым Эльвира Кутуевага гына түгел, волонтерларга, ветеринария табибларына һәм башка инстанцияларга да мөрәҗәгать иткән. Поэтому я хотела попросить администрации исполкома Альметьевского района. Шуңа күрә мин Әлмәт районы башкарма комитетыннан финанс яктан ярдәм сорарга телим. Стерильләштерү җирле ветеринария берләшмәсе аша үткәрелсен өчен акча бүлеп бирергә. Волонтерлар хайваннарны алып килә алсыннар өчен. Бәлки комплексы эш караучысыз калган хайваннар белән бәйле вазгыятьне хәл итәргә ярдәм итәр. Чөнки хәзер бу районның җитди проблемаларының берсе булып тора. Автоинспекторлар машина йөртүчеләрне күпләп тикшерделәр. Тоннель операциясы вакытында барлыгы 98 транспорт чарасын туктатканнар. Дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре тарафыннан аек булмаган хәлдә руль артына утыручының эш очрагы ачыкланган. Тагын 4-се узып китү кагыйдәләрен бузу. Тиздән Әлмәт агачлары геометрик форма алачак. Аларны шәһәрнең автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре кисә. Яңартуга коры һәм зарарланган бутакларны кисү, сәламәт яфракларны фигуралы яңарту керә. Әлмәтне күп яки шар формасындагы агачлар бизәячәк. Бер ябалдашны эшкәртү өчен 30 минут чамасы вакыт кирәк. Юлчылар инде 1000дән артык агачны тәртипкә китергәннәр. Ким дигәндә 1500 агач кисү планлаштырылган.
Холык иминлиги бірінші планда Әлмәт светофорларында үстеме 200 яңа секция барлыққа келешек. Бұл элемент жеулі һәм жимілдеп тұрған уқ рәвішінде. Машина юртуші бұрылға жеулерге ешіл ут януын көре алашақ. Мұндай өзгәрішлер 52 шәһәр шотында пәйде була. Бұл эшләргә җирле бюджеттан 6 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Хәзер әлеге светофорларны урнаштыру белән шөгыльләнәчәк компанияны сайлау процессы бара. Шәһәр судында военкомат бинасын яндырырга тырышу турындагы эшне карау тәмамланды. Егет үз ниятен төнлә тормышка ашырырга китә, ләкин бәхеткә уңышка ирешә алмый. Ут төртүчене хәзер нинди җәза көтә? Алдагы сюжетта. 2022 елның шаушулы эше буенча судта соңгы утырыш үтте. Исегезгә төшерәбез, 22 елда 19 яшьлек егет өлешчә мобилизацияга каршы чыгып, военкомат бинасына ут төртергә карар кылган. Кулъяулык, янучан сыйыкча тутырылган шеше, кабызгыч белән коралланып төнлә эшкә китә. Тоткарлыксыз койма аркылы сикереп чыгып, узак уйлап тормыйча, аның уйлавынча төп бинага алып бара торган чыбыкка ут төртергә була. Соңрак ачыкланганча, чыбык авария вакытында электр энергиясы чыганагы функциясын гына үтәгән. Нәтиҗәдә җинаять тормышка ашмый. Һава торышы аркасында чыбык тиз сүнә, ә егет хукук саклау органнары тарафыннан урында ук тоткарлана. Прокуратура читмилекне аңлы рәвештә юк итүгә омтылу турындагы мәддә буенча җинаять эше кузгаткан. Соңгы сүзендә гаепләнүче үз гаебен танымый дип белдерде. Закон нигезендә карар кабул итүегезне сорыйм. Мин тәкъдим ителгән гаепләү белән һәм минем адреска язылган барлык дәлилләр белән дә килешмим. Нәтиҗәдә суд тарафыннан 1 ел һәм 6 айга ирегеннән мәхрүм итү рәвешендәге җәза билгеләнгән. Россия Федерациясе Җинаять кодексының 53-1 маддәсе нигезендә билгеләнгән җәза 1 ел һәм 6 айга мәҗбүри эшләргә алмаштырылды. Хөкем ителүченең хезмәт хакының 15% дәүләт кеременә тотып калына. Хөкем карары әлегә законлы көченә кермәгән. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.